Сәлем, дуслар! Эфирда Шаян Шортс. Атна дәвамында безнең хәбәрчеләребез кайгыны йөрми һәм нәрсә генә күрми. Без тизрәк сезгә аларны җиткерергә ашыгабыз. Бүгенге тапшыруда акробатик рок-н-ролл, талантлар бәйгесе, татарча юмор һәм кызыклы фактлар. Чыгарылышны физика законнарын бозучылардан башлыйбыз. Мин хәзер акробатик рок-н-ролл турында әйтәм. Килешәм, анда биюгә түгел, чепчен драйв, экстрим һәм Адреналин. Карыйбыз! Сәлем, дуслар! Сез биергә, сикерергә һәм күңел ачарга әзерме? Алайса киттек. Чөнки мин акробатик рок-н-ролл буенча бөтен Россия ярышларында. Күз алдыгызга китерегез. 20дән артык регионнан 2500 спортчы. Бу бөтен бер биючеләр шәһәре кебек. Республикабыздан ярышта 5 Казан һәм 1 Әлмәт клубы катнаша. Сез акробатик рок-н-роллда һәр вакыт һавада. Курыкмыйсызмы? Мы очень много тренируемся, летаем. Это совсем не страшно. Это очень много тренировок, чтобы не бояться. Һәр клуб шепшен бердәм команда. Ил җыелмасына эләгәр өчен үзләренең иң яхшы чыгышларын күрсәтәчәкләр. Беләсезме нәрсәсе кызык? Әлеге бәйге Казанда инде 6нчы тапкыр уздырыла. Акробатик рок-н-ролл ул гади генә бию түгел, ә чын сәнгать. Шаян Шортс кәттә яңалыклар чыганыгы. Бездә алар бик күп. Киләсе сюжеты булды сезгә ошар дип ышанам. Сәлам, мин милли китапханәдә. Һәм монда кыргый табигать турында шәп күргәзмә уза. Киттек карыйбыз. Монда бөтен дөньядан 120 төрле җәнлек җанвар сурәтен туплаганнар. Кырыс төньяк пейзажлардан алып, эссе джунглига кадәр бар да бар. Иң мөһиме, бирегә кереп бушлай. Это выставка и сам фотоконкурс одноименный, уникальной тем, что проходит уже 20 лет. В этом году нашей выставке и фестивалю исполняется 20 лет. И как раз в честь такой красивой даты мы решили приехать в Казань. Алтын ташбака фестивале кысаларында күргәзмәдән тыш тагын шәп очрашулар үткәрелә. Биредә махсус бүлекләр бар. Мәсәлән, Тыелыклы Россия һәм Мәскәүнең кыргый табигаты. Эта тема очень довольно интересна. Здесь очень много энергии, здесь очень много, собственно, как автор показал, внутренних скрытых смыслов, которые нельзя увидеть обычным взглядом. Вот самое интересное, что я вот смотрю на картины и вижу, представляю своих друзей даже. Вот, например, вот картина. Мы примерно после уроков также смотрим на столовую. Мне очень понравились картины. Можно смотреть, как, например, лисица добывает добычу своим детенышам. Мәктәп укучылары өчен биредә чын зоологлар белән бушлай экскурсиялар үткәрелә. Күргәзмәнең кул белән тотып карарга мөмкин булган үзенчәлекле өлеше дә бар. Бу күзләре күрмәгән кызлар, егетләр өчен эшләнгән проект. Әйләнә-тирә дөньябызны өйрәнегез һәм Шаян Шортс белән бергә булыгыз. Казанда Әйдә Шаян татар КВН лигасының зур фестивале үтте. Җиңүчегә гран-при һәм 100 000 сум акчалата бүләк тапшырдылар. Татарча юмор нинди була дисезме? Бу актуаль мемнар, кәттә миниатюрлар һәм искиткеч харизма. Залдагылар эшләре каткан шикелле. Сез дә кушылыгыз.
Selam şoyanlar. Bugün biz sizinle bilen birge Eyde Şoy Art Festivalinde en mühimi kim jingashak, nindi qatnaşuvchilar bo'lashak. Ham albatta endi eng qiziq mezgillarni biz sizga ko'rsatashak. Biz ketdik. Sağlarmısınız? Siz sen misiniz? Tazalarmısınız? Bonjour. Sen nerede söylüyorsun? Damin VPN'ni unuttum şimdilik. Barlığı festivalda 28 komanda qatnaşa olar arasında. Qozondan, Sobodan, Yorshalıdan, To'qay rayonundan da qatnaşuvchilar bor. Kim bor tag'in? Hozir tezdan birgalab bilamiz. Biz Биктаудан ozgina переживать etamiz. Bizim вообще настрой вот bo'lganlarni azrak bar hali bor Jacksonda yoqqa bitirib kirib bo'lmay shunga ko'ra mana bunda yuriydim koridorda. Narsa kutasiz bugungi shiqishdan? Boritik yaxshi kayf ham yaxshi o'qish. Grand Prix. Qiziq bo'lar deb umidlanamiz. Вообще yaxshi o'yinni kutadi, просто kayf olin. Qatnaşuvchilar orasida studentlarda, maktabda o'qishlarda ham albatta endi ulularda atmosfera o't. Buna shodlanib turaman, shunday yosh yigitlar, shulay bizning millatni saqlovchilar deyim, chunki yoshlar saqlasa tilni, bizning prioritetni u millat saqlanishi. O'ngishlar tilayman. Birinchi jiratda yumor hissi, optimizm ham kayflari har vaqtda da ko'tarinki bo'lsin. Zalda o'tirgan tomoshabinlarni shoqqattirsinlar. Haligi festivalning eng shab jurisi Ayvaz abi narsa kutamiz qatnaşuvchilardan? Motor chista o'yin kutam, chunki bunday o'yinga kelishlar bilan men eng qiziq jurida Jonatan Şalpiraymas yigitlar için, men keldim kular için. Men bugun shin yurakdan Tatfak komandasi için Jonatan'a keldim. Ko'p emotsiyalar, yumor va chunki hozirgi tatar yumori u shunaqalabek o'zinchalik qatnaşuvchilar chiqishlarini ko'rsatdi, jinguvchilar belgilandi. Demak, tatar yumorining kelajagi zo'r. Kelasi uchrashuvlarga qadar xush-xush. Oy, sening orqang oqqa bo'yalgan. Oldarga tilesang qiziqroq biror narsa topar eding. Kulki kuni 1 aprel kuni o'tdi. Bo'lsasan, birsindagina tugul, aprel bo'yi kishiga ishonmasga qo'shalar. Aprel turida qiziqli faktlarni birgalab ishga tushirik. Salom do'stlar, sizning bilan men Dilara. Bugungi tema Sayir aprel bayramlari. Siz bilasizmi? 2 aprel Aflisunlar biz singilari kuni. Tek qizg'anish, ulardan Aflisun tami kelmay. Boriti quyosh nurlarini ular sarg'al tusda bo'lib ko'rinib. Shulg'ina xalqaro kishir kuni 4 aprel kuni belgilanib o'tgan. Bayram yashqila kishir rizqlari hazırlaw bilan o'tadi. Anining yaratgan so'zi yiqla. Ertaga kishir bayrami tugul. Ani, no sen meni anglading endi. 8 aprel yong'in bosqichining tug'an kuni. Qutlaymiz! Tug'an kuning bilan, tug'an kuning bilan. 26 aprel do'stingni quchoqla kuni. Do'stlar, quchoqlayib borig'izda. Ham eng so'nggisi, eng kutib olgani 27 aprel dinozavrlarni uchratuv ehtimoli 50% bo'lgan kun. 50%. Demak, ya ashray, ya yo'q. Shuning bilan shul edi. Bu bayramlarni nechuk o'zdirasin? O'zingga o'ylag'iz. Bugungi yangiliklar tamam. Bizning vibe sizga da ko'chgandir deb o'ylayman. Yangiliklarni kuzatib borg'iz, like'lar qo'ying'iz, ham kommentariyalar yozing'iz. Bir haftadan ko'rishamiz. Xush